Син үлгәнче мине сагынарсың, күз алдымнан китмәм гомергә. Минем сөю якты хәтер булыр, синең белән йөрер гел бергә. Минем сөю якты хәтер булыр, синең белән йөрер гел бергә. Ни булса да мәхәббәтебезгә татышмадык, кердә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытырлык кына булмады. Син үлгәнче мине сагынарсың, минут сайын мине көтәрсәң. Мине эзләргә дип диңгезләргә, сахраларга чыгып китәрсәң. Мине эзләргә дип диңгезләргә, сахраларга чыгып китәрсәң. Ни булса да мәхәббәтебезгә татышмады, кердә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытырлык кына булмады. Син үлгәнче мине сагынарсың, җирдәге иң якын кешеңне. Төн урталарында исәрләнеп кабатларсың минем исемне. Төн урталарында исәрләнеп кабатларсың минем исемне. Ни булса да мәхәббәтебезгә татышмады, кердә кунмады. Безнең сөю, безнең яратулар онытырлык кына булмады. Тәулікнің қайырлы сағаты. Сәлем, театр сүйіші дуслар. Биредә түбәдә тапшыруы, шираттағы шығарылыш. Біз әлігі тапшыруда яраткан артистларығыз білән әңгәмә қырып, жырлыйбыз, сөйләшәбіз, һәм күтәренке кәйефтә сезнең белән бергә әлігі мизгелләрне уздырабыз. Һәм бүген бездә кунакта театрыбызның сандугашы, аны күргәч гел Сандуғаш, сандуғаш деп жырлайсы келе. Татарстанның атказанган артисты Раил Шамсуаров. Достым, сәлем. Сәлем, Ришат. Ничек кәйфләр? Әйбәт, Аллаға шүкір. Рәхмәт. Менә без бүген түбәдә синең белән, синең гомумән әлеге түбәгә менгәнең бар идеме моңарчы? Соңгы тапкыр бу түбәгә мин кыш көне менгән идем, бер 2-3 ел элек. Түбәдән шуарга мәллә.
Гөлчәчәк белән менгән идек, өскә журналист Гөлчәчәк белән. Ул миннән шулай ук интервью алган иде. Тапшыру эшләгән идек без телевидениедә. Мин карда чабып йөргән идем шулай. Монда кар иде. Күңелле булдымы? Карда аунадыңмы? Әйе, менә шул карда йөгереп йөргәнне хәтерлим түбәдә. Синдә бармы әле дә шундый хыял менә театрның түбәсеннән шуып төшәргә дигән хыял? Андый. Ләкин без сирен ачык әле театр сөюче дусларыбызга әлеге түбәдән шуып төшеп булмый. Чөнки аның аралыгында ярыклар бар. Кытыршы. Әйе, кытыршы ул теге шыма гына түгел. Бармы шундый хыял? Хыялда бар иде, чыннан да менә кыш көне машина белән киләсең, юлдан барасың да шундый бөкеләр вакытында инде уйлап утырасың. Менә хәзер шуннан шусаң иде, аквапарк шикелле шуып шуннан суга чумсаң иде. Андый хыяллар бар билгеле. Менә гомумән мин үзем шушы ялларның уртасындамы, ахырындамы театр яныннан уссам, мин гел театрга кирип чыгарга күңелем тарта. Менә синдә андый гадәт бармы? Билгеле, артист бит инде ул театрдан башка яши алмый, тора алмый, сагына. Әлбәттә, мин дә шулай кирип чыгам, кирип театрны тыңлыйм. Ничек ул сулый, ничек ул бездән башка яши. Әйе. Ничегрәк яши? Әйе, мин шулай бүлмәдә утырып, тыныч кына утларны кабызып, тынычлыкта утырырга яратам шулай. Җырлап алам, әйе, кычкырып алырга мөмкин. Без аны ишетәбез. Әйе, рәхмәт. Бүлмәләр буенча йөреп аласың, сәхнәгә чыгасың, сәхнә тыныч, ял итә. Әйе, әллә нигә бер шулай теге машина тавышлары гына үтеп шулай тынычлыкны боза инде. Һәм ул шундый тойгы, аны тоярга кирәк. Ул хисне татырга кирәк минемчә. Театрның авазын ишетергә кирәк. Ул сине тыңлыймы, син аны ишетәсеңме? Бер-беребезне урысча әйткәндә связь инде. Бер-беребезне туябызмы без? Әйе, элемтә урнаштырырга кирәк. Менә Раил, сиңа театр җене качан кагылды? Менә укырга кергәнче үкме, ләкин театрга эшкә урнашкачмы? Менә уку дәврендә кергәндер дип уйлыйм. Без укыганда бит инде иртүк килә идек, соң гына кайтып китә идек. Шунда инде ул шул безгә сиңгәндер дип уйлыйм. Шулай дөрестән дә ул шулай. Менә Фәрит абый безгә буш вакыт бирә иде. Анда да мин кирип, спорт белән заниматься итә идем. Әйтәм бит, безнең дәресләр кече залда үтә иде. Мин менә шулай кирип булса да ятып тора идем, малый залда. Берсендә шундый кызык булды. Мин шөгыльләндем дә, ятып әйтәм, ял итим әле. Ул вакытта бит дигән спектакль бара иде. Аның декорациясы инде шундый әзгенә ут төшә, каяндыр ут төшә, урамнан керә инде. Мин караңгыда булай итеп ятып торам. Хәзер кемдер керә. Кемдер керде дә, ул Бактияр абый булган икән. Җебет асың монда ди. Мин әйтәм, ял итәм әле. Ял бирделәр дә, әйтәм, театрга кирип әзер ял итәргә булдым. Ярай, ял ит дип чыгып китте шулай. Гомумән шундый күңелле вакыйгалар тагын истә калдымы менә театр белән бәйле? Менә уйлый төшсәң бардыр инде ул. Андый менә әле син булай кинәт кенә сорагач искә дә төшми. Без яшь чакта кайсы вакыт инде яшерен батырын түгел, соң беткәч уку кунып кала идек инде. Театрда инде. Безгә бик рөхсәт итәләр иде. Без сорый идек тә, абыйлар безгә рөхсәт итәләр иде инде. Менә безгә яра кайтырга дип инде. Ул чагында менә юкларга китәсең, юкларга ятасың. Индер тавышлар ишетелә инде. Театрдамы? Әйе, бу театрда. Кемнәрдер йөриме төндә? Әйе, кемнәрдер йөргән шикелле. Менә бу театр ияләре дип уйлыйм инде мин. Менә миңа күп кеше сөйләде, күзләренә шагыла инде кемнеңдер күргән дә мәсәлән. Миңа алар дус булдылар. Без дус булдык театр ияләре белән. Әйе. Миңа бер кашанда күземә дә күренмәделәр, мине борчымадылар да. Ләкин мин аларны ишеттем. Тавышларын ишетеп яттым. Алар да сине ишетәләрдер, алар синең җырлавыңны яраталардыр, шуңа сиңа бәйләнмиләрдер, дустым. Шулай дип уйладым инде мин дә. Рәхмәт. Раил, менә күп кеше өчен, гомумән тамашачылар өчен, менә театр өлкәсе белән бәйле булмаган кешеләр өчен театр сәнгате ул бик кызыклы дөнья, серле дөнья. Без инде сирәк булса да серләрне ачарга тырышабыз.
Ләкин менә мин үземнең тәҗрибәдән чыгып әйтәм, менә мине туганнар минем әлеге эшемне алар аңлап җиткермиләр. Менә мәрхүм абый гел әйтәдер миңа: "Эй, энем, син театрга эшкә барган сыман барасың инде" дип. Бу бит инде безнең эш. Менә синең гаиләдә, гомумән синең туганнар арасында театрга карата ничегрәк мөнәсәбәт? Синең театр артисты икәнен кабул итәләрме? Гомумән хезмәтеңне бәя бирәләрме, менә зур итеп, дәрәҗәле итеп? Һәм син үзең әлеге хезмәтеңне яратып эш итәсеңме? Минем туганнар, без инде, мин һәм минем туганнарым, biz сәнгатьтән, ничек дип әйтергә инде, ерак дип әйтәсем дә килми инде. Менә мин аларны, менә сәнгать өлкәсенә мин килеп кереп, аларны тагын да тарттым дип әйтергә. Якын айттым сәнгатькә. Якын айттым туганнарымны, тагын да якын айттым әйе. Минем бар бик туганнарым арасында, әле мин монда кергәнче дә, укырга кергәнче дә, эшли башлаганчы да бик шундый иҗади кешеләр бар минем туганнарым арасында. Җырлыйлар да, сүзгә дә бик осталар. Мин алар белән бик горурланам. Алар да мин белән бик каты горурланалар. Бар иде, менә баштарак инде ул теге шаяртулар, шундай артист булдың инде дип инде шулай әйтеп. Син бит артист, әйдә җырла. Әйе. Андый шаяртулар да булгалады, әйе. Ләкин мин аны бик яратып кабул итәм. Үз һөнәремне бик яратам. Әле күптән түгел генә мин үзебезнекеләргә әйттем дә шулай дип. Мин эшкә ял итәргә киләм дип инде. Чөнки бит инде кайсы вакыт теге тормыш мәшәкатьләре була. Һаман нәрсәдер чабасың. Балаларында аякка бастырырга кирәк. Һәм мин эшкә ял итәргә киләм дип инде. Шуңа күрә Моны Зөлфия тыңласа, ачуланмасмы? Хәзер хәл җыеп алам. Сулыш алырга, теге спектакльдәге шикелле туктап бер тын алдырга киләм кайсы вакыт эшкә. Менә шундый чакларда була. Рәхмәт әлеге җавап өчен, бик кызыклы булды. Раил, менә әйт әле, артист булуның яхшы һәм тискәре яклары. Синең өчен, әлбәттә. Мин инде тискәре якларын күрмим. Алай теге тәртипсезләнеп йөрмәсәң, әдәпле булсаң, сине хөрмәт итәләр бит инде. Мин тискәре якларын күрмим. Артист хезмәтенең уңай яклары гастрольгә чыгу бит инде. Шул яклары мине бик кызыксындыра. Кызыксындыра дип әйтү дөрес. Кешеләр ярата, кешеләр тартыла сиңа. Теге кибеттә дә, урамнан барганда да очратсалар, танып алсалар, фотога төшүләр үзе нәрсәгә тораймы? Килешәсеңме? Бик бик килешәм. Җырчы артист дип таныйлар бит инде. Әле менә бер 10 ел элек төшкән Кияү балакай фильмында шул кино аркылы, фильм аркылы да мин танылу алдым инде. Мине күргән сайын Кияү балакай бит бу дип мине танып белделәр әйе. Менә синең өчен җыр нәрсә ул? Җыр гына түгел, менә син моң сүзен ничегрәк аңлыйсың? Моң ул минем өчен ул көч бирү, көч чыганагы минем өчен. Ул менә дуга шикелле инде. Ул шундый зур тәэсир итә кешегә. Аны инде минем укучым дип инде афыйтыгыз. Укытучым халык артисты, Татарстанның халык артисты Миңгалгалиев та безгә аны әйтә килде. Моңның көчле тәэсире турында. Менә ул җырлаганда бит инде кешеләргә дә шул моң менә кастәннәр җибәрә, шифасы зур инде аның. Күп көчкә ия. Мин шулай дип әйтер идем. Менә моң татар җырларының теге сузып җырлый торган җырларда гына бармы, яки татар халкының тиз җырларына да хасмы ул моң дигән төшенчә? Минемчә ул күбрәк сузып җырлый торган сагышлы җырларда моң. Ни өчен дип саныйсың син? Анда инде шул халкыбызның үткәне, менә бүтән күргән кичерешләре сеңгән, менә кеше җырлап җибәрә һәм шушы ул кичергән бүтән әйберләр аның күңел аша үтеп моң булып чыга. Димәк, моң ул синең өчен күбрәк сагыш турында, кайгыру турында, ниндидер авырлыклар турында.
Менә теге күңел без бит шатлансак та җырлыйбыз, моңлы җырлар җырлыйбыз. Димәк, синең өчен ул күбрәк кайгыру турындаймы? Минем өчен кайгыру дип әйтмәс идем, менә кеше нәрсәдә булса кичерә, һәм шуны үзәге аша үткәргәч, күбрәк ул кайгыруга кеше бит үзе теләп кайгырмый. Аны нидер сәбәпләр кайгырттыра. Менә шуның аркасында килеп чыккан моң дип уйлыйм инде. Яхшы, син инде беләсең, безнең бу тапшыруда без җырлыйбыз, кунак җыр әзерләп килергә тиеш. Син җыр әзерләдеңме? Әлбәттә. Алайса, синнән җыр рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Тәүге кабат сине күргән идем, сиңа гашыйк булып мин йөргән идем. Без кавышмабыз, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Без кавышмабыз, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Kaldı, bulmadı күңел, aşık azaplarda bulmadı tügel. Biz kavuşmabız, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Kavuşmabız, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Сез яшәү хәзер авыр бигрәк тә, бергә булмасак та син гел йөрәктә. Без кавышмабыз, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Без кавышмабыз, гафу ит иркәм, бергә буларга язмаган икән. Җыр-җырланды, Раил, бик зур рәхмәт. Күңелләрне тулыландырдың, моңландырдың. Тамашачыларыбыз да шулай тәэсирләнеп калгандыр миңа калса. Раил, син бай кеше. Синең менә дигән гаиләң бар. Син әле күптән түгел 3нче балаң туды. Гомумән, син ниндирәк әти? Сөйләп кит әле. Менә гомумән 3 бала атасы булу ничегрәк? Мин инде үземчә әйбәт әти булырга тырышам. Балаларым мине бик хөрмәт итәләр, яраталар. Без ачуланышсак та тиз бер-беребезне гафу итәбез, бер-беребезгә ачу саклап тотмыйбыз. Тиз аңлашырга тырышабыз. Менә әз генә күрешмәй торсак та бер-беребезне сагынабыз.
Менә мәсәлән, кызым да мине көн дәвамында күрмәсә, бәлки мин аңа кайсы вакыт катырак булсам да, кырысрак булсам да, ул мине ярата. әйе, ничек бар, әти дип инде Кабул итә шулай. кабул итә, әйе. Әти кеше шундый булырга тиештер инде, ул кайсы вакыт кырысрак та булырга тиештер инде дип, мине шулай кабул итә. Рәхмәт аңа, мине кочаклый, үбә, кочакла ди, күтәр мине ди. Миңа ничек дип, кайсы вакыт мин инде мәсәлән аны кочакларга тиеш булганмындыр. Ләкин мин аны кочакламасам, ул үзе әйтә миңа. Әти мине кочакла. Әти мине кочакла ди. Рәхмәт аңа шуның өчен. Безгә яшьләр килде ахыры. Әзрәк кенә була инде, без шундый кешеләр инде. Күңел шундый. Нечкә. Улым да шулай. Кайсы вакыт әти мине кочаклап ятты инде. Менә алар миңа әйтәләр, миңа юл бирәләр кайсы вакыт инде. Әле менә бүген дә төнлә уянып китте дә ул үзе йоклый башлады да. Әсфәндияр уянып китте дә, елый. Мәйтәм, улым, ят ди, минде юк баралар. Әти, син мине яратмыйсыңмы ни, ди миңа әйтә. Мин шундук сискәнеп киттем дә, яна яттым да, мәйтәм, яратам мин сине, улым, ди, минде яратам дип кочаклап, шундук йоклап та китте. Шундый. Менә син ниндирәк әти, кырысмы, гел йомшак сүзлеме син? Гомумән, менә балаларыңа карата менә син ниндидер бер тормыш төшенчәсе менә бирәсеңме? Менә бармы синең шундый бер лозунг балаларга әйтә торган, бирә торган? Әйткәнемчә, кырыс та булам, йомшак та булам, төрле чакларым була. Ләкин минем аларга тормыш лозунгым, минем аларга борчылма дигән сүзем. Нәрсә булса да борчылма дим мин аларга. Менә әле бу нәрсәдән, бу үзеңнән чыгып тәҗрибәдән киләме синең? Син гел борчыласың димәк, әйме? Мин борчылганмын инде. Белә кирәк чакларда хәзер борчылмаска тырышам инде. Шуңа мин аларга хәзер әйтәм, бер нәрсә булса борчылма дим инде. Төрк сериалларында да гел менә алар әйтәләр, борчылма диләр бер-берсенә. Менә алар шулай, алардан шундый менталитет микән инде. Әле аның киносы шундый булды микән? Төн патша бикәсе дигән сериалны тәрҗемә иткән идем мин. Алар менә аларның сүз сайын бер нәрсә булса, борчылма, менә шулай. Ул миңа шулай сеңде. Тормыш булгач, барыбер борчылмыйча булмыйдыр инде күрәсең. Менә борчылмас өчен ниндидер кагыйдәләр кыласыңмы? Менә бәлки безнең тамашачыларга да алар да борчылалардыр. Менә безнең яраткан сандугачыбыз борчылмаса, без дә борчылмый дигән кагыйдәләрне эшләсәк, миңа калса аларга да файдалы булыр. Нинди кагыйдәләрең бармы? Кагыйдәләр бар. Ул кагыйдәләр бик җиңел. Гел үзеңне бар да әйбәт була дип ышандарга кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә синең белән дип тоярга кирәк, бар да әйбәт булыр дип ышанырга кирәк. Һәм дугалар укырга кирәк. Дугалар сине димәк тынычландыра. Әйе. Ул инде баштан менә гадәткә кергә кирәк аның өчен. Шунда бер тәмен сисәң, аннары шуны эчкән шикелле инде. Алай дип әйтергә ярамый инде. Менә гадәткә керә. Әйе. Син аны гадәтләнәсең. Һәм шулай тормыш рәвешенә керә ул. Яхшы, без бераз театрга әйләнеп кайтыйк. Менә без эш башладык 117-нче сезонда, инде 118-нче сезонның премьерасы буларак безнең Ситса туй чыгачак, Алла боерса, сезне көтеп калабыз, дуслар. Ул безнең 25-нче, 26-нчы, 27-нче август көннәрендә Камал театрында булачак. Әлеге Ситса туйда Раил Шамсуаров ниндирәк образ башкара? Без синең белән без дублёрлар. Бер-беребезне алмаштырып. Ләкин мин сөйләмим, син миндә кунакта. Син сөйлә. Дилүс исемле шундый кызык кына программистны уйныйбыз, уйныйм. Аның тормышка карашы башка төрлерәк. Ул гел эшендә шулай. Без инде гомумән бөтенебез дә шулай хәзерге заманга китеп, шундый заман китте. Бөтенебез смартфоннарда без гел. Смартфоннарда эштә һаман чабабыз, өлгерәсе килә. 1 минутны да исраф итәсе килмәй, шундый бөтенебез шундый үҗәтләр, нәрсә теге чапкан барган поездга тотынып каласы килгән сыман әйме? Ял иткәндә дә ял итә белмибез шикелле, менә шундыйрак инде. Ләкин вакытында ял итә дә белергә кирәк, эшендә эшләргә кирәк.
сөйгән ярларга да вакытны калдырырга кирәк. Бүтән өстенә дә вакытны төгәл белергә кирәк. Менә безнең әлеге образның гомумән безнең гаиләнең инде, әйме, Рамилә белән Дилүснең менә гаилә проблемалары синең өчен нәрсәдә? Аларның проблемалары ул инде проблема да түгел сыман. Гадәти бер хәл. Сондай юктан гына чыгып, төрле гаиләләрдә төрлечәдер инде. Юктан гына чыккан инде ул шундай әйберләр, көн күреш мәсьәләләре. Менә кешегә игътибар җитми. Кешегә игътибар кирәк, бүтән кешегә дә игътибар кирәк. Җылы сүз кирәк, мәхәббәт кирәк. Менә төп фикер шунда ята дип уйлыйм инде мин. Яхшы. Гомумән 117нче сезон синең өчен нәрсә белән истә калды? Минем бу сезонда зур байлыгым шул улым туу булды инде, Шәүкәтем дөньяга килү булды минем өчен. Ялгышмасам, син сәхнәдә идең, әйме? Спектакль уйный идең, юкмы, ялгышаммы мин? Һәм Шәүкәт туды. Бу Нәфисә туганда мин сәхнәдә идем. Мин Нәфисә белән саташам. Нәфисә туганда без синең белән икәү алып баручылар идек. Хөршидә Мөршидә концертында җырлап, шул вакытта Илсара әйтте, улы туды бит оногымның дип инде. Шәүкәт ул үзе туды. Шәүкәт төнлә туды. Миңа калса бу бик зур истәлек 117нче сезонның. Раил, әйдә тагын бер җыр. Рәхәтләнеп. Исеңдәме иркәм таныштык без икәү, җылы яктан кошлар кайтканда, көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшьлегебез чәчәк атканда. Яшьлегебез чәчәк атканда, көннәр аяз иде, күңелдә яз иде, яшьлегебез чәчәк атканда, яшьлегебез чәчәк атканда. Үскән димдә синең белән бергә, каршыладык күпме язларны, кошлар җырын тыңлап, тугайларны буйлап, чәчәкләрдән җыйдык назларны. Чәчәкләрдән җыйдык назларны, кошлар җырын тыңлап, тугайларны буйлап, чәчәкләрдән җыйдык назларны, чәчәкләрдән җыйдык назларны. Бик тиз үтә, күзен кошлар китә, минутларны куып дип ага, кошлар белән бергә еллар очып үтә, әллә күңел шуңа моңлана, әллә күңел шуңа кошлар белән бергә еллар очып үтә, әллә күңел шуңа моңлана, әллә күңел шуңа моңлана.
Раил, менә гомумән син үзең нинди җырлар яратасың? Минем күңелемә күбрәк шул моңлы җырлар хас инде. Алар күңелемә якын. Мин инде тиз җырларында башкарырга яратам, әмма дә ләкин нәрсә генә әйтсәм дә шул салмак җырлар алар белән мин йөзәм инде дөресен әйткәндә. Ә менә гомумән ялларны Раил ничегрәк уздыра? Гаилә беләнме сингели? Ләкин менә син мин тынычлыкны яратам дисең, менә театрга килеп ял итәм, үзем генә калам дисең. Ул синең шулай ук ял итү бер әсбабымы? Әйе, алай да ял итәргә кирәк, үзеңә генә дә калдырга да кирәк, ләкин мин инде гаилә кешесе, мин гаиләсез тора алмыйм. Мин шундук бер көндә сагына башлыйм, ничек икән, нишеләр икән, миннән башка. Ләкин алар гадәттә мин шулай уйлыйм инде, миннән башка булдыра алмаслардыр дип. Әле алар миннән башка әйбәтрәк тә булдыралар. Мин киресенчә үзем нитеп, аларны кайсы вакыт аптыратам гына. Әйе, тегеләй әйтмә, булай әйтмә дип, кайсы вакыт иркенлек тә кирәк балаларга. Алай кысарга да ярамый. Шуңа күрә урталыкны табарга кирәк, алтын урталыкны. Син гомумән хыялый кешеме, хыялланырга яратасыңмы син? Мин элек күбрәк хыялый идем. Хәзер инде хыялны әзрәк арткарак шигердем дисәк тә була. Мин хәзер төплерәк, җитдирәк әйе тормышка реальрәк карыйм. Элек мин кешеләргә бик ияләшә торган идем. Хәзер дә ул бар. Мин бик кешеләргә ияләшергә тырышмыйм. Читтәрәк йөрергә тырышам. Чөнки мин кешеләргә ышанмый башладыңмы син? Ышанмаудан түгел, мин ияләшәм дә, аннары кешеләрне сагына башлыйм мин. Минем шундый гадәтем бар. Менә тиз ияләшәсең. Тиз ияләшәм мин, әйе. Һәм җибәрергә авыр. Хатыным да шундый булган бәләкәй чагында, мин дә шундый. Без икебез дә бер төрле. Шуңа күрә без бер-беребезне аңлыйбыз гаиләдә. Икебез дә иҗат кешесе булганга да. Димәк, син кешеләрне бераз читтәрәк тотасың, әйме гел? Әйе, чөнки аннары миңа аерылуы кыен була алар белән. Яхшы, менә Раилне тасвирлый торган 3 сүз. Үземне булай мактап утырасым килми инде. Иң беренче чиратта эшкерсезлек дип әйтәсем килә. Тугрылык һәм дуслык булсын. Дуслык булсын. Син менә бу 3 сүзне нәрсә берләштерә? Ничегрәк уйлыйсың? 3 сүзнеме? Тынычлык дип әйтимсең инде, татулык димсең, менә шундый аңлашу, менә шушы. Иң беренче әйтерим инде, шул сүз. Яхшы, Раил, инде тапшыруыбыз ахырында безнең яраткан тамашачыларыбызга берәр җылы сүз әйтеп кит әле. Тормышта нинди генә очраклар булса да, үзегезне ялгыз хис итмәгез. Сез үзегез генә түгел, сезнең белән кем генә булса да бар. Туганнармы, якыннармы. Һәм иң беренче чиратта Аллаһ Тәгалә сезнең белән. Иманлы булыйк. Сезгә зур итеп уңышлар телим. Рәхмәт. Һәм түбәдә тапшыруын без гадәттәгечә җыр белән тәмамлыйбыз. Җырлыйбызмы, Раил? Җырлыйбыз. Киттек. Tasmalardan yağıla yatmına Nindi mangsu әллә инде Телсез қалған гармундар Әйт авылым кайдасың мұң кайдасың әйт бурам Ауылақ үйлі һәм гармунлы Яшьлегемне сагынам Әйт авылым кайдасың мұң кайдасың әйт урам Ауылақ үйлі һәм гармунлы Яшьлегемне сагынам Авылы кише яшь йөрәкләр Гармун моңга сусаган Сөю булып моңнар кайтсын Авылыма яңадан Әйт авылым кайдасың мұң кайдасың
ай турам Ауылақ үйлі һәм гармунлы Яшілігімді сағынам Әй дауылым пайдасың мұң пайдасың әй турам Ауылақ үйлі һәм гармунлы Яшілігімді сағынам Ауылақ үйлі һәм гармунлы Яшілігімді сағынам